район ветераннарының халық хоры ихлас көңелдән барлык райондашларны сихри, мөгъҗизәләргә бай булган яңа ел белән котлый. Киләсе елның 365 көне дә бәхет, шатлык кына китерсен. Яңа елны ныклы саулык, иминлек, жан һәм күңел тынычлыгы алып килсен. Аткан таңнарның барысы да алсу булсын, матур булсын. Һәр йортка тынычлык, мөхәббәт, иминлек насип итсен. Тормыш юлларында шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, сөенечле мизгелләр күп булсын. Яңа ел һәммәбезгә яңа вакыйгалар, зур сөенечләр, яхшы хәбәрләр, яңа танышулар алып килсен. Яңа ел!